Китәсез. Сездән башка миңа авыр булачак. Ә шәһәрдә ни бар инде? Әллә нәрсә юк та. Шулай да әнә земство йортының нигезе салыначак. Тагын шуның ише нәрсә. Эх, менә бер-ике сәгатькә генә булса да бу маймыч тормышыннан күтәрелеп, бераз иркен сулыш аласы килә. Югыйсә ята-ята тузан баскан иске мөштек кебек булып беттем. Мин атларны сәгать бергә җиктем. Юлга шунда бер вакытта чыгарбыз. Ярый. Гөлгенә, өйләнгәнче мин сиңа әйтмәдем. Мин бик явыз ир булачакмын. Әгәр дә син минем сүземә каршы килсәң, о, беләсеңме, мин сине нишләтәчәкмен? Нишләтәчәксең? Менә яле сүземә каршы килеп кара әле. Ничек? Мин синеңчә эшләргә теләмим, Алимбәк Сәетбәков диген. Мин синеңчә эшләргә теләмим, Алимбәк Сәетбәков. Кара, син минем сүземә каршы чыгасыңмы? Яле, карап бас әле миңа. Кара, кара. Җырла. Җырламыйм. Син тагын каршы чыгасыңмы? Ике җыр җырлыйсың. Җырламыйм. Өч җыр җырлыйсың. Җырламыйм. Алай итмә инде, Гөлгенә. Минем авторитетны төшермә инде. Сәйтбәковлар нәселендә ирләр сүзен хатыннары тыңлаган. Якушевлар нәселендә кызлар беркайчан да кол булмаганнар. Нәрсә, җырламыйсыңмы? Җырлыйм. Ләкин үзем теләгән җырны үзем теләгән вакытта. Алай булмый. Була. Нәрсә, талашабызмы? Юк. Ә нишлибез? Белмим. Кызык икән син, ә? Соң син минем хатыным ич инде. Соң ир белән хатын нәрсәдер эшләргә тиеш ич инде. Белмәгәч, өйләнмәскә иде. Белмәгәч, кияүгә чыкмаска иде. Ай, әйдә үбешәбез. Әйдә. Ну, тукта инде. Беләсезме, санаторийда үз гомеремдә беренче тапкыр ресторанга бардым. Снежинка дигән ресторан бугай. Ой, килеп кердем. Музыка уйный, утлар яна, сүнә, тагын яна. Шуннан эчтек, шуннан биедек, аннан урамга чыгып киттек. Аппак кар ява иде. Шуннан киоскыдан белый айс алып эчтек. Рәшит әфәнде шул бер бутылка белый айсны ике кешегә эчеп бетерде. Аннан соң минем бүлмәгә кайтып алдык. Ләкин безнең арада бер нәрсә дә булмады бугай. Бугай. Ну бит аны Саҗидәгә исбатлап булмый бугай инде. Әйдә без Зәйнәпне тиле итеп исбат итәбез, ә? Әйдә, Рәшит акыллы кешене тиле исбатлап. Ну бит аны акыллы түгел икәнен исбатлап торасың. Әйдә. Безнең дус малаймы, ә? Әйдә шуңа исбатлап торам, ә? Шәйхи. Синнән хулиганланмавыгызны үтенәм, Дилер. Карале, бар, ычкын моннан. Кызлар артыннан күп йөрсәң, быел да күчми калырсың. Бу эштә сезнең кагылышыгыз, мөнәсәбәтегез юк, энем. Ничек булмасын, синең өчен борчылам. Бар! Әй! Бар! Бар, бар, бар. Хулиганланмавыгызны үтенәм! Мин сездән өлкәнрәк һәм тәҗрибәлерәк. Энекәшем, онытма, сыерлар су эчкәндә, бозаулар боз ялый. Бозаулар боз ялаганда, сыерлар өйләренә кайтып китә. Бар, элдер. Айт! Беренче мәртәбә күрәм. Энекәшем, сезгә менә мондый кыланышларыгыз өчен авыл советы Башкарма комитеты каршында җавап бирергә туры килмәгәе. Бар инде, бар, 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 инде тышкын моннан. Диктофонга язылып бара минем бөтен әңгәмәләр. Сиңа нәрсә булды? Йөзең нишләде синең, ә? Күкле яшәлле булгансың. Әллә күкерт ашатып чыгардылармы үзеңә? Күкерт. Әйе. Башым китте минем. Ничек китте? Бәхил булыгыз. Бәхил булыгыз. Тукта, тукта, тукта. Әллә кабул итмәдеме? Соң мулла икәнең әйтмәдеңме? Соң. Әйттем. Әйе. Ул да түгел шул. Фил. Фил. Фил? Син нәрсә, мәхәлләңә ярыйм дип әллә? Филе турында берәр сүз ычкындырдыңмы? Нишләдең син? Үзе сорады бит. Мин әйттем. Соң. Шуны ишетүгә йөзе кара киселде. Кара киселмичә. Син ди мулла гына түгел, бик мулла икәнсең. Менә хәзер мин сиңа өч сорау бирәм. Җавабын көн баюга килеп әйтерсең, әйтә алмасаң, башың. Ай-ай-ай. Тукта, тукта, тукта. Өч сорау. Син исемең ничек? Кайдан килдең? Минем исемем Бигимай. Бигимай. Моңарчы кайда булдың син, Бигимай? Кайлардан гына килеп чыктың, Бигимай? Әйттем бит Раймалага. Мин кечкенә идем. Менә үстем. Бу сүзләрне ишеткәч, Раймал ага думбрасын алып кылларын көйләде һәм моңарчы беркайчан да ишетелмәгән бер яңа җыр сузып җибәрде. Шул көннән башлап дөньяга Бигимай җыры дигән канатлы җыр таралды. Карт көнемдә сине очраттым.